сәхәтле дөньяда минем дуслык тынычлык. Сәлам дуслар, мин Эльза, укытучы һәм сәяхәтче. Хәерле көн, минем исемем Айгөл, Муштеки проекты җитәкчесе, язучы. Бүген без яңа подкаст башлыйбыз. Сәфәри тапшыруында без бергәләп төрле җирләргә сәяхәт итәчәкбез. Сез белмәгән яңа дөнья ачачакбыз. Һәр чыгарылышта без бер ил турында сөйләшәчәкбез. Бүгенге чыгарылышыбыз безнең Австралиягә багышланган. Австралия безнең өчен бик кызык дөнья, чөнки бездә кыш булганда, Айгөләйме, Австралиядә җәй була. Ә ни өчен шулай? Эльза, моның турында синнән сорарга кирәк, чөнки син ул сәяхәтче бака, 50дән артык чит илгә сәяхәт иткәнсең, шулай бит? Шулай, Австралиягә сәяхәт ул онытылмаслык сәяхәтләрнең берсе иде. Менә ни өчен бездә җәй булганда Австралиядә кыш һәм киресенчә, бездә кыш булганда Австралия җәй. Бу сорауга җавап бирер өчен безгә глобуска, җир шарына күз салырга кирәк. Безнең илебез, без яши торган җир ул глобусның төньягында, төньяк ярымшарда урнашкан булса, Австралия көньяк ярымшарда урнашкан. Шуңа күрә шушындый каршылык килеп чыга да инде. Хәтта Австралиянең исеменә игътибар итсәк тә, аның мәгънәсе көньяк ил дигәнне аңлата. Көньяк җир дигәнне. Һәм әле тагын башка төрле инглиз телендә дә аның атамасы бар. The land down under, Астагы ил дигәнне аңлата. Ләкин Австралия билгеле ул менә без яши торган җирдән караганда да гына аста кебек күренә, чөнки шул ук австралиялеләр, анда яшәүчеләр, алар үзләрен уртада дип уйлый. Димәк, менә аны да күз алдында тотырга кирәк. Эльза, менә Казаннан Австралиягә кадәр ничә сәгать очтыгыз һәм ничек очтыгыз? Шуның турында бер-ике сүз әйтеп китә алмыйсызмы? Австралиягә очыр өчен бик күп вакыт кирәк инде билгеле. Ләкин без Казаннан туры Австралиягә очмадык, без сәяхәт иткән идек Азия илләре буенча, һәм без Австралиягә Индонезиядан очкан идек. Бали утравыннан. Билгеле булганча, Австралия ул иң кечкенә континент, һәм шушы континентта бер генә ил, Австралия, урнашкан. Әйе, шулай. Һәм Австралия турында сөйләгәндә, иң элек андагы яшәүчеләр турында әйтергә кирәктер. Чөнки анда шәһәрләр дә сирәк, шулай да анда дөньядагы яшәр өчен иң уңайлы булган шәһәрләр Австралиядә дип әйтәләр инде. Ул Мельбурн, Сидней, Аделаида шәһәрләре, алар бик уңай кешеләр өчен. Ләкин минем сәяхәтем әлеге илләргә түгел иде, без Австралиянең төньягына сәяхәт иттек. Төньягына Шәһәрләр булмаган. Дарвин дигән булган шәһәрләр анда әзрәк, анда Дарвин дигән шәһәргә килдек тә, һәм ни өчен менә шушы якны без сайладык, чөнки анда милли парклар бар. Аның табигате кызыклы, бай. Димәк, без Австралиянең төньягында булдык. Һәм әгәр дә халык турында әйткәндә, Австралиянең менә төньягында күбрәк шушы Австралиянең җирле халкы, аборигеннар дип әйтәләр инде, алар яшиләр. Аларны без күрдек, алар белән таныштык, хәтта бер абориген безгә экскурсия оештырды. Борынгы бер шундый урынга. Бик кызык. Шуннан да Австралиягә Европадан беренче кешеләр әле 18нче гасырда гына килгәннәр, әле күптән түгел генә. Күптән түгел генә, моңа кадәр анда җирле халык яшәгән. Җирле халыклар яшәгәннәр. Бу җирнең хуҗалары дип әйтик инде. Һәм белүемчә, алар бик күп төрле кабилә булып, төрле халыклар һәм төрле телләрдә дә сөйләшә торган халыклар, шулай бит? Австралия халкы, алар бик кызыклы, бик үзенчәлекле. Аларның тәннәре шундый көл төсендәге кара һәм шундый озынча. Озын буйлымы? Алар менә миңа исендә калганнар, алар озын буйлы һәм аларның бөтен тәннәре дә озынча, аларның куллары да озынча кебек, аяклары да озынча кебек, шундый кызыклы гына кешеләр. Эльза, борынгы аборигеннар турында мин кызганыч бик күп белмим. Ләкин менә бумеранг турында ишеткәнем бар. Бумеранг ул аборигеннар сугышта һәм ауда кулланаткан шундый кире кайта торган корал. Менә син бумеранг күрдеңме? Әйе, мин бумеранг күрдем. Австралия турында сөйләгәндә күз алдына килгән әйберләрнең берсе ул бумеранг. Бумеранг ул бик кызыклы корал. Хәзерге көндә аны күп җирдә саталар, сувенир итеп тә саталар, уенчык итеп тә саталар. Без үзебезгә дә бер бумеранг сатып алдык. Ләкин без әле аны җибәрергә куркабыз. Кире кайтмас, яки кайтса башка бәрер дип куркабыз. Аңладым. Әйе, бумерангны бик еш кулланганнар аборигеннар. Гомумән андагы җирле халыкның мәдәнияте алар бездән бик каты аерыла, чөнки аларга менә шушы урыннарда яшәргә кирәк булган бит инде.
Аларның үзләренең традициялары бар, мәдәниятләре бар, үзләренең йолалары бар. Менә мин карабори дигән шундый ритуаль бию турында укыдым күптән түгел генә. Минем үземнең күргәнем юк, сөйләле, миңа да кызык. Аборигеннар тәннәрен төсле буяулар белән буяганнар, бизәгәннәр һәм аннары түгәрәккә басып шундый биюләр башкарганнар. Һәм музыка уен коралларында уйнаганнар. Мәсәлән, диджериду дигән ул гаҗәеп зур, ул 1 яки 3 метрга җитә торган уен коралы, һәм аны эвкалиптан ясаганнар. Агачтан эвкалиптның өчен термитлар шундый зур кырмыскаларга Агач, алар турында без бераздан сөйләрбез әле, термитлар турында. Термитлар менә эвкалиптның кушын ашап бетергәннәр һәм шундый буш агачтан кәүсәдән аборигеннар музыкаль уен коралы эшләгәннәр, ясаганнар. Менә без беләбез, беренче шушы җиргә аборигеннар янына килгән актанлы дип әйтик инде, безнең яктан килгән кешеләр ул сәяхәтче Джеймс Кук булган. Һәм Джеймс Кук бу урынга, бу җиргә килгәч, мондагы безнең илдә булмаган, безнең җирләрдә булмаган хайваннар күргән. Һәм бер аборигеннан сораган, бу кем дип. Бу кем дип сораган, ләкин бу абориген аның нәрсә әйткәнен аңламаган. Һәм ул аңа җавап биргән, кенгуру дип әйткән инде ул үз телендә. Мин сине аңламадым дип әйткән. Джеймс Кук менә шушы хайванны бу кенгуру икән дип уйлаган да аңа кенгуру дигән исем кушкан. Һәм менә без бүгенге көндә белгән кенгуру дигән хайван, көңгөрә дип әйтәбез инде без аны татарча. Эльза, Австралиядә көңгөрәләр күпме? Чынлап та менә мин уйлыйдым, көңгөрәләрне ниндидер бер урында гына күреп буладыр дип, ләкин алар бөтен җирдә. Бөтен җирдә, ләкин бөтен көңгөрәләр дә менә сиңа киләм дип тормыйлар. Алар иректә яшиләр, кыргыялар, иректә яшиләр, ләкин аларны күрергә була. Хәтта шәһәрләрдә дә көңгөрәләрне очратырга була диләр. Без милли паркларда сәяхәт иттек. Мәсәлән, машина белән барганда, кырда көңгөрәләр сикереп уза, аларны төшерергә була, ләкин алар бик якын килергә яратмый кешеләргә. Алар менә шуннан ерактан гына күзәтә. Мәсәлән, машина белән барасың, юл кырыенда ике яктан да сине шундый көңгөрәләр затып кала. Әгәр дә машинаны тутатып, аларга сәлам бирергә телисең икән, инде алар сикереп китәләр. Бераз куркалар, димәк, кешеләрдән. Яннарына алар җибәрәләрме кешеләрне? Яннарына килеп буламы? Бераз куркалар алар яннарына. Ләкин көңгөрәләрне менә без күз алдына китерсәк, алар шундый зур, әти белән әни буен кадәрдер, зур кеше буе кадәре аларның. Белүемчә, көңгөрәләрнең кичерәкләре һәм бик кечкенәләре дә була. Көңгөрәләрнең тугандашлары бар, кичтеки генә инде алар, Валаби дип атала. Менә Валаби үзенең янына мине китерде. Мин аны кишер белән сыйладым. Кишер ярата димәк. Ул ике тәпиләрен белән шулай кишерне тотып кимерде, ләкин Австралиядә кышларны һәм хайваннарны ашатырга ярамый дип бөтен җиргә язылган. Чөнки бу аларның табигатьтә яшәү сәләтләрен киметә. Ул бөтен җирдә алай язылган, ләкин инде менә мин шулай башка илдән килеп, бераз мондагы илнең тәртипләрен боздым. Ай. Һәм тагын Австралиядә махсус шундый билгеләр, тамгалар бар. Машина юлларында көңгөрәләр дигән, көңгөрә ясалган шундый билге. Ул димәк, менә бу урында көңгөрәләр күп, шуңа күрә карап кына, сак кына йөрергә кирәк. Тизлекне арттырмаска, көңгөрәләргә сак карашлы булырга кирәк. Көңгөрәләр белән узышмаска. Көңгөрәләр чөнки җиңәчәк барыбер. Эльза, Австралиядә көңгөрә итен ашыйлар дигән. Минем дә ишеткәнем бар, ашыйлар дип, ләкин мин ашап карамадым. Мин көңгөрәләр белән шулай кызгандым да, ашамаска булдым. Һәм гомумән Австралиядә кызыклы, үзенчәлекле хайваннар бик күп. Һәм менә сумкалы хайваннар Австралиядә гына очрый дип була. Менә көңгөрә дә шундый сумкалы хайван, һәм башка сумкалы хайваннар күп. Менә сумкалы бүре дә булган, төлке дә. Сумкалы бүреләрне, кызганыч, аларны юкка чыгарганнар. Алардан хәзер саны юк диярлек инде. Мин барган урында, Австралиянең без барган урынында крокодиллар бик күп иде. Бөтен елгаларда, сулыкларда, хәтта без шундый аллигатор ривер дигән
Аллигатор ривер. Аллигатор ривер деген, аллигатор елгасы деген урында булдык. Шуннан читтен генә күзәтәсең, анда крокодиллар йөзеп йөри. Аларның баш очлары гына күренеп тора. Алар шундый көтмәгәндә судан башларын чыгаралар да һәм син шундый ах итәсең инде. Туристлар куркып кала. Шуңа күрә Австралиядә сак йөрергә кирәк. Анда да билгеләр бар, махсус тамгалар куелган. Сак булыгыз, монда крокодиллар деген. Су керергә ярамый. Һәм менә аюга ошаган, ләкин аю булмаган, шунда коала дигән бик үзенчәлекле кызык хайван бар. Аларны без эвкалипт агачын кочаклап төшкән шундый фотоларда күрәбез гадәттә. Әйе, алар эвкалипт яфрагын чәйнәргә ярата, шуның белән яши. Ләкин кызганыч, мин барган урында коалалар яшәмиләр иде. Шуңа күрә миңа коала очратырга туры килмәде. Без Австралиянең төньягында идек, ә коалалар көньягында яши. Минем коала күрәсем килә. Ләкин алар бик ялкау һәм хәрәкәтләнергә яратмый торган хайваннар. Алар күп вакытларын шушы эвкалипт агачында үткәрәләр. Һәм шу эвкалипт агачының яфракларын һәм яшь ботакларын ашарга яраталар икән. Ә беләсеңме, эвкалипт агачындагы кислоталар алар бик күп хайваннар өчен агу икән. Мәсәлән, шул кичкенә генә тамчы шушы кислотаны сарык ашаса, ул үлә. Мин белмәй идем, бик кызык. Элиза, син еланнардан куркасыңмы? Әйе, куркам. Ләкин бәлки шуңа күрә мин Австралиядә бер еланда очратмаганмындыр. Беләсеңме, Австралиядә дөньядагы иң агулы еланнар яши икән. Һәм мәсәлән, юлбарыс еланы, аның бер чаккандагы агу 400 кешене үтерә ала икән. Куркыныч. Сак булырга кирәк монда Австралиядә. Ә менә мин тагын бер искә төшкән тереклек дип әйтик инде. Бөҗәкләр, ул термитлар. Термитлар безне чынлап та шок каттырды. Термитлар алар бик үзенчәлекле бөҗәкләр. Алар һәр эшләрен бүлешеп башкара. Эшче бөҗәкләр бар, бала чыгаручы бөҗәкләр бар һәм ризык эзләүчеләр бар. Термитларның оялары бик биек, хәтта ул 5 метр биеклеккә җитә ала. Термитлар яши торган кырга караса, анда бик шундый кыяларга ошаган оялар бар. Ул менә кичкенә генә шул термитлар төзегән оялар. Аларның биеклеге 5 метрга җитә ала һәм шулай ук 5 метр җир астында. Берничә катлы йорт биеклегендә була шундый кичкенә генә бөҗәкләр шушы йортны үзләре өчен төзи. Һәм алар шуның кадәр ныклы, аны балта белән дә чабып, ватып булмый, аны беркем дә вата алмый. Менә алар нинди шундый махсус сыйкча белән шушы яларын ябыштырып ясыйлар, әйе. Термитларның тагын бер кызыклы ягы, алар төньяк һәм көньякның кая урнашканын белә, кайсы якта икәнен белә. Чөнки алар яларын менә шулай итеп махсус төньяк һәм көньякка каратып төзиләр. Димәк, менә шушы бөҗәкләрнең эчендә үзләренең компаслары бар икән. Көньяк һәм төньяк дигәннән шушы искә төште. Кайбер Австралия аборигеннарының телләрендә сул як һәм уң як дигән төшенчәләр бөтенләй юк. Алар бары тик менә көньяк, төньяк, көнчыгыш, көнбатыш дип кенә сөйләшәләр икән. Эльза, Австралиянең табигаты турында беләсем килә минем. Анда бик таулар, яки чүлләр, елгалар, диңгезләр бармы? Австралиядә таулар юк. Австралия ул күпчелек өлеше ул тигезлектә урнашкан. Шуңа күрә менә машинада барганда юл буенча аларның юллары да бик шундый яхшы итеп эшләнгән. Шуң хәтле тигез барасың, хәтта йоклыйсы килә башлый. Бер төрлелектән, бер төрле сине шундый тибрәтеп алып бара ул юлда. Һәм биек таулар анда Австралиядә очрамый. Ләкин Австралиядә шүл бар, зур шүл бар, кымлык. Эльза, Австралиянең үзәгендә шундый бер зур кызгылт сары төстәге кыя, скала бар. Аны аборигеннар Улуру дип йөртәләр. Әйе, алар өчен бу урын изге урын санала. Әйе, шунда алар ниндидер гырыф-гадәтләре, аларның борынгы рәсемнәре күреп була. Бу аборигеннар өчен изге урын дип әйтеңсең. Әйе, мин шундый рәсемнәрне күргән идем. Менә иң борынгы алар дөньядагы иң борынгы рәсемнәрнеңгә булып исәпләнә инде. Аларга 2000 ел дип әйтәләр. Әйе, алар аны балчыктан, шундый кызыл балчыктан уеп рәсемнәр шулай калдырганнар инде ясап.
Һәм менә аборигеннар ышанулары буенча шушы тауда уларда су питоны яшәгән. Икенче кыяның икенче ягында кара варан яшәгән ди. Менә вараннарны күрдегезме сез? Вараннарны Австралиядә мин күрмәдем, мин аларны башка илдә күрдем. Таиландта күргән идем варан. Һәм Австралиядә кеше ясаган иң зур кырылма бар. Беләсеңме ул нәрсә? Ишеткәнем бар, ләкин мин аны күрмәдем. Күрмәдем. Әйе. Аны Динго коймасы дип, Динго дивары дип тә йөртәләр. Яки Австралиянең бөек дивары дип йөртәләр. Ул хәтта Кытай диварыннан да зуррак. Аны Динго этләре сарык көтүләренә тимәсен өчен һәм куяннар, кроликлар кырлардагы яшелчәләрне ашамасын өчен төзегәннәр. Кешеләр тезгән. Кешеләр төзегәннәр. Динго этләре ул сумкылы булмаган бердән-бер йырткыч Австралиядә. Шундый бердән-бер сумкылы булмаган йырткыч хайваннар каян килеп чыккансың Австралиягә? Аларның тарихы бик кызык. Чөнки алар кайчандыр бик күптән борынгы заманнарда Азиядә йорт этләре булганнар. Алар кешеләр белән бергә яшәгәннәр. Һәм менә шушы Азиядән кешеләр аларны үзләре белән Австралиягә алып килгәннәр. Шушы этләр Азиядән Австралиягә кешеләр белән килгәннәр дә һәм калганнар. Кешеләр үзләре киткәнме? Кешеләр үзләре киткән, этләр калганнар һәм кыргыйлашканнар. Һәм шушы кыргый этләрне Динго этләре дип йөртәләр. Һәм гомумән Эльза Австралия ул рекордлар иле. Австралиянең менә көнчыгыш яры янында хәтта космостан күренә торган зур киртә рифы, большой барьерный риф бар. Һәм ул тере организм, ул миллиардлаган коралл полипларыннан ясалган. Һәм шушы рифта бик күп төрле балыклар яши. Һәм дөньядагы иң зур балык кит акуласы да нәкъ шушында тереклек итә. Бутын океаны инде. Бутын океанда, Австралия янында. Без Австралия буенча сәяхәт иткәндә машинада йөрдек, машина ялладык та килеп, арендага алдык та һәм сәяхәт итәргә киттек. Ләкин сәяхәт итер алдыннан безгә кибеткә кереп, үзебез өчен бераз ризыклар алырга кирәк иде. Кибетләрдә анда бик кешеләр яраталар яшелчәләр, җиләк-җимешләр ашарга, шуңа күрә шундый экологик ризыклар махсус куелган тамга белән күп итеп сатыла. Аннан соң без беләбез, менә бездә дә күптән түгел генә сатыла башлады. Австралия чикләвекләре бик тәмле, макадамия чикләвекләре. Кибеттә акча түләгәндә без Австралия доллары кулландык. Ул менә Америка долларынан әзрәк кенә айрыла, ләкин шул чамасы инде аның акчасы. Эльза, менә Австралиядә иң истә калган ризык кайсы сезнең өчен? Мәсәлән, ишеткәнемчә, кайсыдыр аборигеннар хәтта ниндидер бөҗәкнең личинкаларын кыздырып ашыйлар икән. Андай бер ашамадыгызмы? Юк, без ашамадык. Аборигеннар әлбәттә безгә сөйләде үзләренең нәрсә яратканнарын, ничек яшәгәннәрен. Без инде шуннан читтән генә кызыгып, шундый безгә охшамаган икән бу кешеләр дип карап тордык. Эльза, тәкъдим итсәләр, личинка ашар идеңме? Юк, бәлки ашый алмас идем. Австралиядә инглиз телендә сөйләшәләр. Шулаймы? Австралиядә инглиз телендә сөйләшәләр. Хәтта менә монда яшәүче җирле халык аборигеннар да, алар да инглиз телен куллана. Һәм Джеймс Кук безнең турында сөйләдек инде, ул Бөек Британиядан килеп ачкан име Австралияны. Бөек Британиялылар өчен ачкан инде ул. Австралия моңа кадәр булган, ләкин Европа өчен ул иң беренче Европадан килгән кеше, ул менә Джеймс Кук булган. Шуңа күрә әйтәләр, Джеймс Кук Австралияны ачты дип. Колумб Американы ачкан кебек. Ләкин моңа кадәр дә, Кукка кадәр дә, Колумбка кадәр дә бу урыннарда кешеләр яшәгән, алар бу җирнең хуҗалары дип әйтергә дә була. Австралиядә төрле халыклар яши, шулаймы? Татарлар яшиме анда? Австралиянең Аделаида шәһәрендә татарлар яши, аларның саны бик күп түгел, ләкин алар бар, алар бер-берсе белән аралашалар, алар
татарча сөйләшергә тырышалар, Сабан үзләренең- уздыралар. Сабан туйлар оештыралар, җырлар язалар. Менә Аделаида дидең, тагын Сидней деген зур шәһәр бар Австралиядә, әйме? Сиднейда, менә мин кечкенә чакта хәтерлим, Олимпиада узган иде Сиднейда. Һәм шуңа менә мин Сидней дигән шәһәрне белдем, өйрәнә башладым, кызыксына башладым. Һәм Австралиягә бару теләге шунда уянды инде. Сидней, Мельбурн зур шәһәрләр, ләкин башкала түгел. Башкала түгел, Күп кеше Австралиянең башкаласы нинди шәһәр дип сорагач, алар Сидней дип әйтәләр, Шулай диләр. Австралиянең башкаласы ул Канберра деген, ул махсус башкала итеп төзелгән шәһәр. Эльза, димәк, иң беренче Австралиягә инглизләр килеп урнаша башлый, шулаймы? Һәм шәһәрләр төзи башлыйлар. Һәм 19 гасырда Европадан җинаятьчеләрне дә китергәннәр Австралиягә. Ни өчен шулай микән? Яңа җирләрне үзләштерү өчен, яңа шәһәрләр төзү өчен. Һәм шунысы кызык. Димәк, Австралиядә инглиз телендә сөйләшәләр, һәм нәкъ Бөекбританияда кебек анда сул як хәрәкәт дип тә беләм. Сул як хәрәкәт. Сул якны безнең юлларда бит инде без уң яктан йөрибез, безнең машиналар уң яктан йөри. Ә менә Австралиядә сул яктан ни өчен? Чөнки Британия колониясе булганга күрә, Британиядә дә сул як хәрәкәт, Австралиядә дә сул як хәрәкәт. Һәм хәтта Британия королевасы Елизавета II ул Австралиянең формаль башлыгы дип беләм мин. Шулай дип әйтәләр, ләкин Австралияларның үзләренең җитәкчеләре, Премьер-министрлар. Менә машинага беренче тапкыр утыргач, ул бераз кыенрак сул яктан йөрергә, өйрәнергә, чөнки син гадәтләнгәнсең уң якка. Мин пассажир идем, мин һәр вакытта утыра идем йөртүченең ягына, һәм анысын без һәр вакытта йөрүче белән шофер белән алыша идек. Син бит пассажир, син бу якка утырырга тиеш, мин бу якка утырырга тиеш дип. Һәм юлда барганда да бераз шундый кызык буталчыклар була инде. Чөнки сиңа бер якка борылырга кирәк дип уйлыйсың, ә кирәк икенче якка борылырга, мәсәлән. Эльза, син әйттең инде, Австралиядә шүлләр бик күп, Австралия мәйданының территориясының бик зур өлешен алып тора дип әйме. Һәм димәк, анда елгалар һәм су һәм хәтта суга кытлык та була дип беләм. Һәм шуңа күрә менә шундый законнар да бар. Мәсәлән, шлангтан машиналарны юырга ярамый. Шиләк алып кына машинаны юырга. Суны саклап кына кулланалар. Билгеле бер күләмдә генә. Эльза, сез Австралиядә берәрсенә кунакка бардыгызмы? Без Австралиядә кунакта булдык. Безне Кевин исемле бер егет кунак итте. Бик кызыклы шундый шәхес булды ул. Ул аның үйе бик кызыклы. Ул кырда автобус алган да, һәм автобусны әйләндергән өйгә, һәм шул эчендә яшәп ята. Безне чакырды. Кевин үзе ул эшли электрик булып, гомумән Австралиядә менә кешеләр төрле шундый хезмәт эшләрен сайлыйлар, профессияларын сайлыйлар. Алар сантехник, электрик, анда кем токар, слесарь, менә шундый эшләр анда бик югары бәяләнә. Һәм алар яхшы хезмәт хакы алалар шушы эшләре өчен. Менә Кевиндың өендә нәрсәсе кызык иде, ул кырда яшәгәнгә күрә күк йөзе ап-ачык күренә иде. Һәм күк йөзенә карасаң, күк йөзе без яши торган төньяк ярымшардан күк йөзеннән аерыла, бик аерыла. Чөнки мәсәлән без күнеккән анда җидегән шүмеш йылдызы, теге большая, малая медведица, анда йылдызлыклар анда күренми. Анда мәсәлән Южный Крест дигән йылдыз танылган шундый йылдыз бар. Аннан соң анда планеталарны күрергә була. Мәсәлән, без Марсны күрдек. Ул әле шундый үзенә телескоп та сатып алган махсус карарга. Һәм анда менә Киек каз юлы күренә, Млечный путь. Анда йылдызлар да күбрәк якынрак күренә. Бөтенләй гомумән кызык. Һәм күк йөзе турында әйткәндә, әйтергә кирәк, анда кояш бездә көньякта торса, анда төньякта тора кояш көндезде. Эльза, Австралиядәге һава торышы да безнекеннән нык аерыладыр. Шулай бит? Анда кар яумый дип беләм мин.
Кар яумый диярлек. Менә без җәй көне барган идек. Безнеңчә җәй анда кыш булырга тиеш иде инде. Ләкин ул без күз алдына китергән карлы кыш түгел. Ул бераз башкарак, ул менә шундый корылык чорында бар анда. Менә Яңгыр сезоны буламы? яңгыр сезоны, әйе. Димәк, кыш көннән дә яңгырлар сезоны инде. Һәм Австралиядә дә аерыла. Көньякта ул вакытта яңгыр сезоны булгандыр, ә төньякта менә без килгән вакытта шундый корылык сезоны иде. Һәм җирле халыкларның, аборигеннарның, аларның үзләренең ел әйләнәсе бар, аларның үзләренең календарлары бар. Һәм менә без килгән вакытта, август вакытында, ул ниндидер шундый янгын вакытлары иде. Алар махсус җирләрне үзләре яндыралар. Шул рәвешле тереклек яңара. Дип күз алдына алар элек-электән китергәннәр инде. Менә хәзер дә шундый традициялар дәвам итә. Без барган вакытта теге янган участоклар, янган урыннар күп иде. Алар аны үзләре махсус яндыралар дигән әйберләр әйттеләр инде безгә. Эльза, без аборигеннар, алар бер генә халык түгел, төрле кабиләләр дип әйттек, шулаймы? Һәм төрле телләрдә сөйләшәләр. Сөйләшкәннәр һәм сөйләшәләр. Ләкин аларның күбесе өчен бер уртак образ бар икән. Алар барысы да күктә төсле йылан булуына ышанганнар икән. Һәм менә шул кайбер бер кабиләдә аны Бобби дип йөрткәннәр. Һәм менә шушы Бобби борын заманнарда җиргә караганда кешеләрнең ачлыктан интеккәннәрен күргән. Һәм кешеләргә җиңелрәк булсын өчен ул кабыргасын алып, аны бумеранг рәвешендә җиргә аткан. Менә шуннан бумеранг килеп чыккан икән. Ул Бобби дигән йыланның кабыргасы. Һәм менә шушы бумеранг ярдәмендә кешеләр алар үзләренә ризык тапканнар. Менә агачлардан җиләк җимешләрен дә шушы бумеранг белән өзеп алганнар. Хайваннарны да шулай, хайваннарга да аулаганнар шулай. Бобби төсле йылан кешеләргә ашарга булсын өчен оча торган төлкеләр җибәргән. Һәм менә шушы бумеранг белән кешеләр төлкеләрне тотып ашаганнар. Әйе, мин бу төлкеләрне мин дә күрдем. Мин бик шок каттым, әйе. Чөнки без менә шулай җыяу йөргәндә, бер походта бер агачка карадык. Ул коры кебек, һәм аның шундый кап-кара кибеп беткән яфраклары бар кебек инде. Күп. Һәм менә шушы яфраклар селкенә башлады. Җил дә юк, ләкин алар селкенә. Якыннанрак килеп карасак, алар менә шушы оча торган төлкеләр икән. Алар ярканатлар кебек. Летучая мышь. Электреп аякларын менә шулай баштан аска иеп, шулай торалар. Кыяфәтләре белән алар бик охшаган. Алар төнге хайваннармы? Төнге, әйе, төнге җәнлекләр. Димәк, көндез алар йоклаган булганнардыр инде. Без агач яннарак килдек, һәм алардан шундый бик начар ис килә иде. Бәлки алар күп булгангадыр. Шулар шундый бер тәэсир истә калган инде. Чынлап та Австралия безнең өчен кызыклы, яңа, таныш булмаган җир. Һәм анда мөмкин булса барып күрергә кирәктер инде бу илне. Яки һич югы Австралия турында кызыклы китаплар укырга, сәяхәтчеләрнең китапларын укырга буладыр. Эльза, синең сәяхәтең турында тыңлагач, минем дә Австралиягә бик барасым килде. Шуның белән безнең Сафари подкастыбызның беренче чыгарылышы тәмам. Киләсе чыгарылышта без сезне Норвегия белән таныштырачакбыз. Әгәр Норвегия яки башка илләр турында сорауларыгыз булса, безгә язып җибәрегез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Безнең белән сәяхәт итегез. Сау бул.